эшләвен махсус карар нигезендә эшләү тәэмин ителә башлады. Бу инде бигрәк тә сәүдә предприятиеларында һәм шул ук вакытта инде балалар бакчаларында, аз комплектлы мәктәпләрдә эшчәнлек башлану аеруча зур җаваплылыкны безгә һәм инде һәрбер гражданга һәм шул ук вакытта эш бирүчегә дә зур җаваплылыкны өсти. Чөнки бу мероприятиелар безнең изоляция вакытында биреп куелган таләпләр берсе дә пока сниматься ителеп бетми. Иң беренчедән инде безнең шушы район карары һәм инде үзебезнең республика карары нигезендә дә 65 яшьтән югары эшчеләр эшкә тартылырга тиеш түгелләр. Ул балалар бакчасында эшлиме, мәктәптәме, или авыл хуҗалыгында эшлиме, нинди генә өлкәдә эшләсә дә, һәм шул ук вакытта эш объектларда эшченең үзенең сәламәтлеген кайгырту нигезендә йөзеннән аларның һәр көнне иртән тән температурасы үлчәнергә тиеш һәм эш дәврендә 4 сәгатькә бер тапкыр махсус журналда алар фиксироваться итеп барырга тиеш. Ни өчен кирәк бу? Чөнки көн дәвамында кешенең тән температурасы күтәрелергә мөмкин һәм шул вакыттан ул изолироваться ителергә тиеш. Махсус бүлмәдә табиб чакырырга һәм инде скорый помощь ашыгыч ярдәм күрсәткәннән соң табиб күрсәтмәсе нигезендә яки ул өйдә калдырыла, яки инде хастаханәгә салына. Шуңа күрә тән температурасының үз вакытында үлчәнеп баруы аеруча зур роль уйный. Шулай ук безнең масочный режим бу изоляцияның махсус саклану чараларыннан перчаткалар белән һәр вакытта да җәмәгать урыннарында, эш урыннарында һәм инде кибетләрдә кергән вакытта маска һәм перчатка булырга тиеш. Ни өчен дип әйтәбез? Чөнки бу вакытта безнең арабызда авыру йөртүчеләр белән контактта булган кешеләр булырга мөмкин һәм шул ук вакытта симптомсыз авыру йөртүчеләребез дә булырга мөмкин һәм алар авыруны йоктырырга мөмкин. Перчатка нәрсәдән саклый? Безнең вирус өслектә 3 сәгатьтән артык дезинфектант белән обработка үтмәсә, 3 сәгатьтән артык яши һәм шул вакыт арасында кеше үз кулы белән аңа тотынган вакытта махсус автобуста ишек тоткаларын кибетләрдә тотканда, прилавкаларда булган вакытта зарарланырга мөмкин һәм инде борын битне тотып үзен үзе авыруга дачар итәргә мөмкин. Шуңа өчен перчатка киеп үзеңне саклау дигән сүз һәм инде маскаларның дөрес куллануда зур роль уйный. Ул беренчедән чиста булырга тиеш, моногаразовыйлар юылган һәм инде пар утыгы белән үтүкләнгән 3 сәгатькә бер алышынып торырга тиеш. Атнага эш дәврендә, көн дәвамында эшләү сәгате белән һәрбер кеше үзенең эш сәгате аралыгында шул запас маска белән тәэмин ителгән булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта антисептиклар кулларны үз вакытында эшкәртеп тору һәм инде эш урыннарында, ул сәүдә предприятиесында да, шул ук вакытта балалар бакчаларында да 2 сәгатькә бер дезинфицирующий средство белән обработкалар үтеп торырга тиеш. Һәм инде җилләтү режимы бөтен объектларда да 6 сәгатькә бер генераль текущий уборка үткәреп, җилләтү режимын берәү дә онытмасын иде. Шул вакытта әйтеп китәсе килә, балалар бакчаларына безнең балалар килделәр. Алар инде тирә-якта эпидобстановка напряженный безнең контактта булуын, булмавын белмичә, һәм инде педиатрның справкасыз бер генә балада кабул ителергә тиеш түгел, чөнки әти-әни дә контактта булырга мөмкин һәм шул ук вакытта чит регионнан кайтучыларыбыз безнең самоизоляциядә, аларга берүк андый балалар һәм инде эшчеләр коллективка кереп эшләрен дәвам итәргә тиеш түгелләр, чөнки алар авыру йөртү очрагы булырга мөмкин. Шулай ук авыл хуҗалыгы предприятиеларында да
Cəmiyyət toplanığı bizning предприятиеларда ашарга әзерләү туктатылмады. Һәм инде алар тиешле гигиеник таләпләрне, эпидемия каршы чараларны үтәп кенә эшләргә тиешләр. Шул ук вакытта эш рәвеше вакытында перчаткалардан безнең бит инде башка вакытта да җәмәгать туклану предприятиесендә махсус перчаткалардан эшләү санитар таләпләр буенча куелган. Ләкин инде бу вакытта басуга чыккан вакытта да алар шәхси саклану чараларын маскалардан, перчаткалардан, санитар махсус тараткан вакытта махсус санитар киемнән эшләргә тиешләр. Һәм инде механизатор яки сыйлык артында басып торучы эшчедә респираторлардан махсус агулы препаратлар белән эшләгән вакытта махсус респираторлар, бу медицинский яки одноразовый маскалар белән генә түгел, махсус саклагыч чаралардан файдаланырга тиеш. Һәм шул ук вакытта водительләрнең дә, механизаторларның да маскалары булырга тиеш. Әгәр дә кеше өйдән чыккан вакытта инде эшкә баргандамы, ул кибеткә барган вакыттамы үзе белән маскасын һәм перчаткасын алырга тиеш. Не только резиновый перчатка, можно и хлопчатобумажный, башка төр перчаткалар, ләкин инде ул үз көнендә һәр көнне юылган булырга тиеш булып тора. Шул ук автобуслар эченә кергән вакытта да безнең инде автотранспортный предприятие шушы безнең пассажирларны йөртергә әзерлеге безнең тарафтан каралды. Аларның дезинфектантлары җитәрлек, махсус саклангыч чаралар водительдә шул ук таләпләрне үтәргә тиеш һәм инде автобуска керүче пассажир да шул ук таләпләрне тиешенчә үтәргә тиеш булып тора. Әгәр дә инде урамда безнең светофорда берничә кеше була икән, тоже махсус саклану чарасын кулланырга тиеш булып тора. Һәрбер эш бирүчедә һәм шул ук вакытта гражданда бу таләпләрне именно шушы инфекцияның таралу юлларын киметү максатыннан тиешенчә дөрес итеп аңласыннар иде һәм тиешенчә үтәп бетерсеннәр иде. Чөнки үзеннән һәрбер кешенең үзеннән кешегә тирә-яктагы һәм инде әти-әни, семья членнарының сәламәтлегенә зыян салу зуррак. Шуңа күрә инде шушы элементар әйберләрне үтәп бетерүләрен тәэмин итсеннәр иде.